Яшь укытучыларның КВН уйыны район мәгариф идарәсе һәм Муса Җәлил исемендәге Минзәлә педагогия коллективы белән берлектә оештырылды. Уен все-таки укытучылар исемле яшь укытучылар, мәктәптән тыш эшләр үзәгенең ОФОК командалары һәм Минзәлә педагогия коллиятының Малайки командасы арасында барды. Яшь укытучылар белән инде без эшчәнлекне актив рәвештә ел саен оештырабыз. Инде безнең традиция рәвештә булган ачык дәресләр булсын, спорт ярышлары булсын, һәм инде барыбыз да яратып уйный торган, менә инде 7нче еллардан үткәрә торган КВН уены. Быел инде ул үзенчәлекле булырга тырыштык үткәрергә. Үзебезгә яңа команданы чакырды. Ул инде Минзәләнең булачак укытучыларын, бәлки инде менә шушында безнең районны шатып калырга, кайтырга теләк белдерүче укучылар да, булачак укытучылар да табылыр дигән теләктә калабыз. КВНның бик кызык һәм үзенчәлекле булачагы уенның башыннан ук күренде. Беренче булып команда капитанының киемендә иң күп сәдәф булган команда чыгыш ясаячагы билгеле булды. Икенче булып жюрины һәм җанатарларны иң кыска буйлы уенчылы төркем сәламләде. Биатлон биремендә командалар мәктәп темасына көлкеле җөмләләр төзүдә ярышсалар, музыкаль конкурста сәнгать өлкәсендә һәм юморда сыналдылар. Мәгариф өлкәсендә берничә ел эшләүчеләр укытучы тормышының үзәккә үткән якларын калку итеп күрсәтсә, яшь укытучылар үзләре күреп өлгергән проблемаларга тукталды. Студентлар һәр нәрсәне яшьләрчә кабул итүләре белән аерылып торды. Үзем Минзәләгә килдем Агырҗидан. Менә хәзер инде Мөслимдә 4нче курста 4 ел буе КВН уйныйбыз. Хәзер менә чакырганнар товарищеский встречага җиңүгә өметләнәбез, әлбәттә. Командаларны юмор гына түгел, сайлаган һөнәрләрен ярату, балаларга тирән белем һәм тәрбия бирү теләге дә берләштергәне ачык күренде. Җанатарлар командаларның чыгышларына үз бәясен бирде, жюри үз нәтиҗәләрен ясады. Беренче урынга Минзәлә Малайкилары һәм все-таки укытучылар командалары лаек дип табылды. Бүгенге һәм булачак укытучылар катнашындагы КВН зур залларга да тамашачыларны җәлеп итәрлек дәрәҗәдә үтте. Мөнира Арсланова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.